Чираттагы матур котлау хатыбыз Тольятти шәһәренә аша. Бүген үзенең туган көнен Туатар Сайман авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рания Харис кызы Агишева каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан апасы Алия, сеңлесе Румиса, энесе Рөстәм гаиләләре белән котлыйлар. Тату һәм ишле гаиләдә без әти-әнинең асыл чәчкәләре булып, бер-беребез өчен нык терәк һәм таяныч буларак, туганлык хисен ачык аңлап матур килеш үстек. Язмыш дигәннәре туган авылдан төрлебезне төрле якка таратты. Ләкин чакрымнар җан-җалыбызны барыбер суытмады. Раниябез ул бик матур ир-егетләр, уллары Раил белән Илдарны үстереп, олы тормыш юлына чыгарды. Хәзер инде 4 оны гына бик матур әби булып, без кардәшләренә иң ягымлы туган булып яшәп килә. Сыкланмаган һәм үрнәккә куймаган кеше сине авылда да бик сирәктер кадерлебез. Авыр чакта да, шатлыкларда да беренче булып килүче кардәш син ул якыныз. Гомереңнең матур вакытына җитештең. Балалар үсеп урнашкан, оныкларын көннән-көн күбрәк шатландырып, үз максатларына ирешәләр. Ни теләргә сиңа бу вакытта? Әлбәттә, иң мөһиме озын һәм гыйбадәтле иманлы гомер. Киләчәк картлыгыңнан ян табып, ләззәтләнеп яшә. Без сине нык ихтирам итәбез. Татлы җәй айлары белән туры килә туган көн. Пешеп җиткән уңыш белән син дөньяга туган көн. Якыныбыз Раббым кылы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изгесен теләкләрнең юллыйбыз. Апам, кадерле кешем син, урының йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Әле алда насыйп булсын изгелекләр кылырга, ике дөньяның бәхетле, күркле кулы булырга. Горурлыгым шиксез безнең, син якын кеше диеп, рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Рания Харисовна, бар изге теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri türlü, var şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul dilək. Birge bize bit köşlü, iğne kuyvanda. Matur uyları bilen yaşap, küngül jırlap turğanıda. Tuğan üçün kirek, biz bir
шулы теле